Егетләр, кызлар, бүген менә эш буенча Зәй районына туры килде. Барга туры килде, шуңа күрә бүгенге көнне сезгә кыскача гына шушындый ял үзәген күрсәтеп киләсе иде. Ялты Зай дигән база була инде бу. Шаңгылар, шаңгы спорт үзәге була бу. Ялты Зай менә шушындый центр ясалган монда. Центрдан тыш артта административный зур гына здание. Шушы здание içinde әлбәттә администрация үзенең очрашуларын ясый. Шушы очрашуларда зур гына сораулар һәм эшләр эшләнелә. Бүгенге көндә әлбәттә совещание менә бара. Мин шуның белән аз гына монда булырга туры килде үземә дә. Хәзерге көндә яз менә 2020 жыл булса да, әзрәк кенә карантин белән җавыктырсалар да, монда уборка бара. Менә уборкада чистарталар. Шушындый хәзерге современный техникаларны үзегез беләсез. Пылесос сыман кире үрдергечләр белән бенза үрдергеч дип әйтик инде без аны. Шулар белән стадионны чистарталар. Менә барып китегез, инде мотор гына тигез генә стадион монда, футбольный стадион. Футбол уйнарга һәм рәхәтләнеп балаларга Ялты Зай дигән, между прочим, монда җәйге летний лагерь бар. Сайтына кереп, әлбәттә, информацияны укырга була. Бик мактыйлар, бик әйбәт диләр. Шуңа күрә кемнең баласына 8 яшь һәм 8 яшьтән дә олырак балалар бар икән, сез монда мөрәҗәгать итә аласыз һәм балаларыгызны монда китереп рәхәтләнеп берничә атнага жалга калдырып китә аласыз. Алар инде рәхәтләнеп монда үзенчәлекле дәресләр алачаклар, алар воспитание дип әйтик. Монда самостоятельно булырга тырышалар. Үзләре тырышып, үзләре артларынан җыеп, ясап, спорт белән шөгыльләнеп, 1 минутта тик тормыйча шушы Ялты Зайда аларга бер дигән возможность була инде. Вот.